Коррупциягә каршы туру җәмгыятьтә аңа карата тискәре караш формалаштыру Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының дәүләт автоинспекциясе эшчәнлегенең өстенлекле юнәлешләренең берсе. Әлеге төрдәге хокук бузуларны кисәтүгә, ачыклауга, булдырмый калуга һәм аны ачуга юнәлдерелгән чаралар комплексы өзлексез тормышка ашырыла. 10 сентября 2021 года в Чистопольском районе кандидат водителей предложил сотруднику ГИБДД незаконное денежное вознаграждение в размере 10 тысяч рублей за положительную сдачу теоретического экзамена после истечения срока лишения управления транспортными средствами. Гражданин неоднократно предупрежден об уголовной ответственности за дачу взятки должностному лицу, однако на предупреждение не отреагировал. В отношении гражданина возбуждено уголовное дело по статье 291 Уголовного кодекса Российской Федерации. Ведется расследование. Шундый тагын бер очрак буенча 15 октябрьдә Чистай шәһәре гражданины тоткарлана. Ул ЮХИДИ хезмәткәрләренә техник җитешсезлекләре булган автомобильне теркәү вакытында 1000 сум күләмендә законсыз төстә ришвәт тәкъдим итә. Гражданинга карата җинаять эше кузгатылган. Аның эшен тикшерү дәвам итә. Дәүләт автоинспекциясе вазифаи затка шәхсән яки арадашчы аша ришвәт бирү Россия Федерациясе җинаять кодексының 291 статьясы нигезендә ришвәтнең 5 тапкырдан 10 тапкырга кадәр күләмендә штраф белән яки аннан башка 2 елга кадәр иректән мәхрүм ителү куркынышы яный дип искәртә.